Unik's hayırlı kеш Qozon. Заллар тутырып келгенсіз концертыма. Норты зал инде минем туганнар, дуслар. Мәҗбүри китергән таныш белешләр. Россия эстрадасына чыгарлык мөмкинлекләрем юк булса, татарча сөйләп һәм җырлап азапланып та тормас идем. Шуңа карамастан җырлыйсы килә. Тәрбияче, укытучы булып эшлисе килми. Татар җырчысының обязательно әни турында бер моңлы күз яшен бәреп чыга торган җыры булырга тиеш. Киләсе җыр залдагы барлык әниләргә һәм минем үземнең әниемә багышлап. Әни, әни, синең кочагыңда кайгы хәсрәт белмим мин өстә. Әни, әни. Бик зур рәхмәт спецэффектларга, биючеләргә, режиссерларга, минем отстойный вокальный данныйлардан тамашачыларны отвлекать иткәннәре өчен күлмәк алыштырып килим әле. Шулай инде мин беләм, бүгенге җырларның уңыш серләренең берсе ул булдыраласымы юкмы Хәния Фәрхинең җырларын яңартып җырлау. Шуңа күрә барыгызга да таныш, Әлдермешкә кайтам әле, кушылып җырлагыз. Әйдәгез бергәләп Qozon! Залдагы балаларга шарлар! Раз мине добрая. Соягылгалара, сайтам әле Әлдермешкә, кайтам әле, Чишмәгә төшәм. Мин инде гади авыл баласы. Әтием механизатор. Әнием почтада эшли. Җыр бәйгеләрендә катнашыр өчен хәтта миңа район ТКсының костюмерныйнан күлмәкләр алып торырга туры килде. Алар кешедән калган, алардан ис килә. Ул көннәрне искә алсам инде тамакка төер тыгыла, аңлыйсыз. Шуның белән бүгенгә шул кадерле Qozon Unik's. Онытмагыз бер кайчан. Муеннан акча тотсаң, үзеңә чансаң бөтен хыяллар кайчан да булса шымга аша. Сау булыгыз!